Ярминкаларны халык көтеп ала, биредә кирәк-яракны кибетләрдән эзләп йөрмичә бер урында алырга мөмкин. Аннан ярминкәдә продукция гадәттә арзанрак бәядән сатыла, чөнки җитештерүчеләр товарны арадашчыларсыз үзләре тәкъдим итә. Ярминкә бик күңелле үтә. Быел менә беренче мәртәбә ярминкә. Нәрсә алсаң шусы бар. Итнең төрлесеннән дә бар, җимешләр бар, баллар бар, ат итләре бар, козылыклар бар, җаның ите, майлар Туйгилдәдән килгән төрле сорттан. Калимуллинныкы бар, икенче мәгълүм. Аныкы сөте коймагы, ремчеге, бөтенесе дә бар, катыгына тикле бар. Без Әлмәттән үтеп китешле, Башкирияга кайтып киләбез. Случайно килеп эләктек, ярмаркагыз охшады, итегезне гайбәт булды. Менә нак зур сөяк булды, әйбәт булды, 340-ка гына бирделәр. Шул итегезне әйбәт, матур. Бу Мөслим шәһәрендә беренче мәртәбә без. Булып торсын ярминкәләр бик рәхәт, күңелле, яшибез инде, Аллага шөкер, тәкъдимләргә рәхмәт. Сайлаулар булды менә, аңа кирип чыктык, Аллага шөкер, әйбәт. Сайлыйбыз инде. Туган як агрофирмасы алып чыккан тона итен халык чират торып алды. Ит козылык эшләнмәләрендә яратты мөслимлеләр. Бал, җиләк, җимеш тәкъдим ителде. Коры җәй нәтиҗәсе суганны капчыклап алдылар. Родник края Туган як агрофирмасыннан бер тона алып килгән, сатып бетердек, нәшвә генә калды инде безнең. Яратып алалар, тона ите еш. Балык, сөт ризыкларын ашлык сораучылар булды. Кием салым, көн күреш кирәк-яраклары да бар иде. Ассаламу алейкум, торговля хорошо. Алхамдулилlah, народ ходит, потихонечку покупает наш клиент. Вот, ярмарка на самом деле очень хорошая. Вот, свои клиенты есть. Вот, потихонечку распродаем все. Шундый күңелле көн, шундый матур ярминкә бара. Бүтән халыклар исән сау булсыннар. Безгә булай кирәк, но булай күренмәй. Без шуңа чыкканык. Ярмарка все хорошо, все прекрасно, все ходят довольны, ходят, все счастливы ходят, покупают. Такие прям добрые, прям здесь люди прям добрые. Күрше тирә шәһәрләрдән килүчеләр дә күп иде. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре җыр биюләре белән күңелне күрде. Халык ярминкәдән канәгать калды кебек. Шулай булмый ни, өлкәннәр өчен мондай чаралар күптәнге танышлар белән очрашу, күрешү, аралашу урыны да бит әле. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.